Hayırlı kün dostlar. Bugün Avul Ufukları redakциясы тәүге тапкыр сугыш хатирәләре дип аталган рубрикасын ачып җибәрә. Быел сугыш бетүгә 76 ел була. Миллионлаган корбаннар бәрабәренә килгән җиңү тагын бүгін дә бик күп ветераннарыбыз, тыл хезмәтчәннәре күз яшьләре белән искә ала. Татлы да, сагышлы да ул күз яшьләре. Бүгенге очрашуыбыз да әнә шу утлы елларны искә алудан башлана. Рабига Бакадырова сугыш һәм тыл ветераны. Ул 1921 елда туган. Бик күпләргә кайгы хәсрәт алып килгән сугыш елларын бик ачык хәтерли. Рабига апа, исәнмесез? Ничек хәлләрегез? Бик әйбәт, Аллаһка шөкер. Менә исән сау торам, Аллаһка шөкер. Сау сәламәт, үземә тиешле эшемне эшлим, Аллаһның биргәненә шөкер. Саулыгым, сәламәтлегем бар, Аллаһның биргәненә шөкер. Шу. Жара, без бик шатбыз. Бүген дә сине үзебезнең арабызда күрүебезгә. Ярар. Рабига апа, сез сугыш елларын бик ачык хәтерли торгансыздыр, шулай бит? Ул елларда сез булган инде, туган инде ул вакытта. Менә шул елларга кире кайтып, хатирәләрне яңартып алыйк әле. Ничекрак иде ул вакытта яшәү? Яшәү вакытта бригадир булып җирдем инде, сугыш вакытында. Бригадир булып җиргәндә, председателебездә бик кырые, Казаннан упылмыш, киләдер Алалаев дигән кеше. Ул безне бик кырдытадыр, мен яшь булгач бик куркадыр идем. Менә шулай итеп, сыерлар, үгезләр җигеп, пылыклар тагып сыерга, сукалар шулай итеп азапландык, эшләдек. Барбер барды, азапланды, эшләдек. Бер дә эшне туктатмадык үзебезчә. Һаман эшләргә азапландык. Сугыш җире булса да, biz şuşunda kalgan kişiler soğuk vakıtı bulsa da biz büyük eybet itip işledik. O vakitte kolhoz idi bu Rabiga apа? Kolhoz, bizden büyük kolhozu yol, 12 brigadırlıya. 12 brigadga, 12 brigadiriye. Her birimizge bir brigada indi bizden özümüzge. Öz brigadımızda özümüz şol özümüzün hizmetle kişilerimiz bilen birge hizmet ederik. İn yaşı siz yegizindeymi? Yaş men 19 yaşımdagınayım. Şunda soğuş vaktında brigada bolup жүргәндә. Авыр булмадымы менә siz яш, siz кешене эшләтергә кирәк, тыңлатырга кирәк. Инде үзеңә күрә кешеләрдә тыңлагандыр, тыңлады, соғыш вакыты булгач кирләнме, бар кешедә эшләргә кирәк бит ул вакытта инде. Барыбыз да шулай бердән булып эшләдек, Аллаһка шөкер. Бер дә заррана торга булмады эшебез. Эшләгән өчен нәрсә бирәләр иде? Бер нәрсә дә бирмәделәр. Ничек яшәдегез? Ничек яшәдек дип. Нәрсә ашадыгыз? Акчага бәрән утыртадыр якта, шуны ашыйдыр инде. Шул ширк бәрәнгеләр җыеп ашадык. Алабаталар, жүкә кайрылары җыеп шулай итеп, барсын да ашадык, Аллаһка шөкер. Хишканнар ашадык, жуалар ашадык. Безгә Аллаһка шөкер, Аллаһта шундый ризыклар, витамин булганалар. Мин шуңар яши торганмын. Таңсак еллар яшәсәгез игән. Таңсак еллар яшәсәгез име әйтәм. Ярар шулай булса. Бригадир булып узак эшләдегезме, Рабига? 4 ел. Аннан соң? Аннары иптәшем кайтты да, ул өйләнмичә генә киткән иде. Ул кайткач, минем орыга ул калды да, мин аннары ул кайткач өйләнештек, бераз әзрәк торгач. Ничә балагыз булды? Гаиләгез ничегрәк? Бик әйбәт семья, бик әйбәт кешеләр. 6 балам бар иде, берсе үлде, яшь вакытта ук. 3 яшендә, берсе Рәүф 52дә үлде, олысы инде. Менә шул 4 исән, Аллаһка шөкер, алар да исән сау яшиләр. Барсы да үз тормышлары белән хезмәт сөйеп яшиләр. Үзем эш яраткач, балаларым да шулай, Аллаһның биргәненә шөкер, шулай эшләп, үз тормышларына үзләре яшиләр. Менә бүгенге тормыштан канәгатьмесез, Рабига апа? Аллаһка шөкер. Канәгать булмаска бу тормышка. Аллаһның рәхмәте җалсын. Нигә дә башлыкларга да бик рәхәт, Аллаһка шөкер. Акчабыз бар, ризага бар, Аллаһка шөкер. Аллаһ Тәгаләгә бик риза. Саулыгым да бар, Аллаһка шөкер. Тормышым менә үзегез күрәсез диде. Олы тормыш булмаса да, миңа бик җиткән тормыш бул. Аллаһның биргәненә шөкер, бик канәгать.
Özüme tiyişli işimi işleyim. Eye. Özüme göre namazlarımı okuyayım. Allah'a şükür var çıkarıp varım. Rabi'a apa, etiyeniyiz. Etiyeni İseti bilin de hazır. Yok, bana poşta indi o. İsem bulgan bitinde poşta. İseni bizden eti bir oğakşıyı. Mene şu eti de kala yirenkendir. Eti bizden bir işsiyedir. İşlemeyen kişini yaratmadı bizden eti. Mene eti de göre biz şulay yirenken biz. Ne hazır da şimdi yazmaymalı. İşsiz gelip dura. İşsizip gelip dura. Eye. Allah'a şükür. Uysiz nişe balaydı siz gaylede. Bir şeyik Bir kızıyız mı? iki malay. Üç kız. Kabinkalar bugün de isen sağ. Malaylar birisi sen tövleyin de alısı öldü. Küçükene kızım birisi 3 yaşında öldü. Bu denleri isen Allah'a şükür. Uçsırmışlar da yaşıyor. Bir Allah'a şükür. Minler kurup üzeri de durmuş ışsıyıp yaşıyor Allah'a şükür. Biz işini yarattık. Bizden eti bir oğal şey işlemeyen kişini yaratmadı bizden eti. Gül işkegine kuşup durdu. Siz kız yaptırdınız indi alaysa. Siz kız yaptırdınız. İşlerine koştu, eti. Rabi'a apa, ömrüne motor tilekleriniz, baltır indi sizden eyme. Hazırga bizim rayondaşlarımız, hadi bekleyelim. Varsına da men rahmet. Başlıklarına da, Meskev'dekilerine de, Kazandağlarına da men rahmet. Varsına da durmuşumuzda motor itti, toklukla akşalar verip, rızıklarımız erkin Allah'ını birgenleştir, bir zarlarına tığa yerimizde yok. Varsına da Allah'ın rahmeti yapsın, varsa da rahat görsünler. Tırmışlarına iminlik, tanışlık verip, bizden rahat yaşasınlar, varsısı da. Minden tilek şol. Bitti miydi sözüm? Rahmet kuvvetlerim. Biz de dostlar sizin beyan sabırlaşarız, illerimiz tanış, tırmışlarımız motor olsun.